Дуслар, бүгін біз сізге халқыбызның тағын бір тансықлаған тәмін есіңізге түшірмекші болабыз. Ол тұзлы ит тәмі. Тұзлы итлер арасында тағын да тәмлірек, тұзлы үрдәк ясарға үйретмекші болабыз. Дуслар, менә мин монда 1,5 кило шамасында үрдәк әзірләп қойдым. Аның тұзлау шамасы 1 килоға 100 грамм тұз есебінен бола. Итебезне менә шушылай хәзер без бик вак булмаган кисәкләргә турыйбыз. Менә шушылай әйбәтләп ике яклап без аны тузга манчып алабыз. Артык тузларын селкибез һәм банкага шулай тыгызлап сала барабыз. Монда инде без сөякле ит белән аны ширатлаштырып, аралаштырып салабыз. Дуслар, менә тагын шунысын да әйтеп китик. Тузлаган вакытта инде тузның күләме беренчектә ул шамасыннан ким булырга тиеш түгел. Менә без хәзер калган тузыбызны да аның өстенә салып бетерәбез, шулай иттереп. Өстендә инде ул тузы мул гына булып торырга тиеш була. Һәм аның өстен каплап куябыз. Менә минем бу очракта инде тимер капка, мин аны бик тыгыз итмичә генә шулай иттереп кенә каплап куям. Бу минем 1 сутка әле идәндә тора кухняда. Оннан соң инде мөмкин аны салкын урынга, холодильникка, бозга төшереп куярга һәм каядыр бер ай шамасында ул әзер булып өлгерә.